Бүген безнең гаиләбездә зур тантана. Безнең өчен җир йөзендә иң кадерле, иң газиз булган, сөекле тормыш иптәшем, бала җанлы әтиебез, ягымлы, назлы карт әтиебез Насипов Радик Сөлейман улы истәлекле гомер бирәмен. 60 яшьлек матур күркәм юбилеен каршылый. Һәм без аның якыннары бергә җыелып, ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең кадерлебез Базы Куян авылының Мәрзия белән Сөлейман Насиповларның ишле гаиләсендә 6нчы бала булып якты дөньяга аваз сала. Дөмәй авылында 10нчы классны тәмамлагач, армия сафларында хезмәт итә. Изге егетлек бурычын үтәп кайткач, югары яркәйдәге һөнәри училищеда шофер һөнәрен үзләштерә. Кулына таныклык алгач, Уфа шәһәренә юлланып, геофизика оешмасында шофер булып хезмәт юлын башлый. Әти-әниләре олайгач, туган ягына, Илешкә кайтырга туры килә аңа. Биредә Октябрь электр шелтәренә үз һөнәре буенча эшкә урнашып, менә инде 34 ел биредә фидакар, тырыш, намуслы хезмәтен сала. Кадерлебез үз эшенә зур җаваплылык белән карый. Машинасын һәр чак төзек тота, һәр вакыт юлда. Күп еллык фидакар хезмәте дә күп санлы почет грамоталар белән бәяләнде. Кадерлебез шәхси тормышыннан да бик уңды. Күрше Дөмәй авылы кызы, әниебез Вазимә Галимьян кызы белән 1986 елдан башлап тату гомер кичереп, безне бер улларын, бер кызларын җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап, җил давыллардан саклап, яклап, дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Икебезгә югары белем алырга ярдәм итеп, икебезгә дә күркәм туйлар ясап, зур тормыш юлына чыгардылар. Бүген дә безне ярдәмнәреннән ташламыйлар. Төпле, акыллы киңәшләрен биреп, 3 аныклары өчен җан атып яшиләр. Без балалары, кияүе, килене, аныклары аларга 1000 рәхмәтлебез. Ходай үзегезне ярдәменнән, рәхмәтеннән ташламасын, кадерле кешеләребез. Кадерле яраткан тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез. Сине ихлас күңелдән 60 яшьлек күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Яныбызда шундый сабыр, акыллы, бар якапта уңган, үзенең бар тырышлыгы, булмышы белән безне бәхетле итеп яшәтүче кеше булу белән без чиксез бәхетле. Яратабыз, хөрмәт итәбез, сокланабыз һәм синең белән горурланып яшибез, кадерлебез. Сиңа булган рәхмәтебез чиксез безнең. Киләчәктә ныклы сәламәтлек белән, тыныч, имин көннәрдә куйган максатларыңа ирешеп, әниебез белән пар канатларыгызны кагып, безне һәр чак шулай сөендереп, терәгебез, таянычыбыз булып, 1000 яшәгез. Сиңа рәхмәт сүзен әтиебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Син булганда җирдә без бәхетле, синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул. Сиңа озын гомер телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Вазимә, улың Ратмир, кызың Ләйсән, киленең Альбина, кияүең Илдар, аныкларың Әмир, Элина, Дэвид. Хөрмәтле юбилярыбыз Радик Сөлейман улы, гомер бәйрәмегез, юбилейгыз котлы булсын. Язмыш сезгә язган иң бәхетле мизгелләр сезне әле киләсе гомер елларында көтеп торсын. Сәламәтлекнең ныклысы, кырыштайы белән, кадерле кешеләрегез белән бердәм булып, көчле рух белән тагында гомер үрләренең биекләрен яуларга насыйп булсын. Юбилейгыз күңелле үтсен. Мәхәббәтне юллар
арташ итеп, bir kaşıktan başlap kitep, kurganbız dünyabızını. Gayleriz kinliklerinden, bäxit büyüklüklerinden, bulganbız ulu kızılım. Gürlep bargan işim bardan, işler için küşüm bardan, min bäxitli turmuşumdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Bäxit yolu jеңil түгел, türlü yollar bilen kildik, topkanı yo'g'altmadik, bulganın arttıra bardık, gayle bolalar dip yandık, tırıştık sınatmadık. Gürlep bargan işin bardan, işler için küşüm bardan, min bäxitli turmuşumdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Yanda karşak bulu sine tiğim, terek bulsun siңайым, dünya şatlıkka tulasın. Var bulup kanatlarыбыз, bu bäxitli şaklarыбыз, gümürlük bulak görüsün. Gürlep bargan işin bardan, işler için küşüm bardan, min bäxitli turmuşumdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim